һәм гаилә кыйммәтләрен киләчәк буыннарга тапшыра алуыма ышанам. Мин туган җирем мәшһүр затлар белән дан казанган Актаныш районы. Торган җирем данлы Казаным. Шушы җирдән мин илһам алам, горурлык хисләре кичерәм. Мин дәвамчы, төрки кан дәвамчысы. Атылган ук кебек үз юлымнан баручы. Һәм минем юлым татарның иң танылган мәкале, әйткән сүз, аткан ук мәкаленә туры килә.
табигатькә һәм урманнарга бай Төмән якларыннан. Салкын Себер якларыннан булсам да, бездә бик җылы җанлы, матур кешеләр яши. Төмән Себер ханлыгы баш каласы Шенди Тура аруында оештырылган. Безнең шәһәрдә үзебезнең милләтебез өчен хезмәт итеп, күренекле шәхесләр яшиләр. Татар теле һәм әдәбият укытучылар арасында Бөтен Россия бәйгесендә җиңүчеләр, атказанган мәдәният хезмәткәрләре, шагыйрьләр һәм язучылар. Ә хәзер инде минем белән таныш булыгыз. Мин газиз милләтемнең бер чәчкәсе Сайдуллина Лилия. Белемем буенча мин җәмәгать туклану инженер-технологы. Һөнәрем техник булса да, мин һәр вакыт иҗатка һәм татар мәдәниятенә тартылдым. Яшүсмер вакытыннан татар активына кердем, төрле чараларда һәм форумнарда катнаштым. 11нче ел халык биюләре белән шөгыльләнәм. Бию минем өчен ул тормышымның стиле һәм күңелемнең даруы булып тора. Биегәндә мин үземне төрле яклардан ачам. Бөтен проблемаларымны онытам һәм төрле тойгыларны кичерәм. Шулай ук мин сәяхәт итәргә, спорт белән шөгыльләнергә, китаплар укырга һәм милли ризыкларны пешерергә яратам. Йөрәгемдә татар каны акканга, татар телле булуым белән горурланып яшим. Чөнки гаиләдән горур-гадәтләргә, мәдәнияткә һәм телгә хөрмәт һәм сөю башлана. Туган телебездә халкыбызның рухы да, көче дә, киләчәге дә. Һәм без бу меңнәрчә еллар күчеп килгән мирасны саклап, ныгытып, безнең балаларыбызга җиткерергә тиеш. Тормыш девизым теләсә нинди эш өчен бердән-бер нигезе ихлас булу. Әгәр дә син чын күңелдән берәр нәрсә эшлисең икән, ул чакта барысы да килеп чыга. Менә шундый мин, Төмән кызы Лилия.
alık eken. Sizden bilgensiz eken, bizden bilgen biz eken. Can dostlar jıyılan жерден bir jırlap alık eken. Gügerşinleri ıyada, ıyaları kıyada. Gügerşinleri köbekler, yeşil kısaları dünyada. Gügerşinleri ıyada, ıyaları kıyada. Gügerşinleri köbekler, yeşil kısaları dünyada. Dalla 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 ike bilagim, nige dalla nige yana iken benim yeregim. Dalla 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 ike bilagim, nige dalla nige yana iken benim yeregim. Gügerşinleri ıyada, ıyaları kıyada. Gügerşinleri köbekler, yeşil kısaları dünyada. Gügerşinleri ıyada, ıyaları kıyada. Gügerşinleri köbekler, yeşil kısaları dünyada. Assalamu alaikum. İsenmisiz hürmetli jüri agzaları. Min Minghayirova Alina Fanis kızı. Kırız tabiatli Sibir jirinin Langipaz degan şehrinde doğup üstüm. Nek mine birinde sengatga birinchi adımımni yasadım. Langipazda min sengatga muzikal, teatr hem televideniya maktabi tamamladım. Muzikal instrumentimda oynayım balalayka, ukulele hem fortepiano. Tatar konsertlarında tatar dilinde jırlap ustalığını işarladım. Jırşı buluğuyalı bilen Surgut şehrinin muzikal külliyatını tamamladım. Bugünkü günde Saratov Devlet Üniversitesi'nde bilim alımına devam ettim.
Şilebet, Россиянın en zor sanagat һәм мәдәни үзәкләреннән берсе булып тора. Ул миллионлы шәһәр исемен аерым горурлык белән йөртә. Мин үземнең киләчәгемне ниндәй һөнәр белән бәйләү турында бик күп уйландым. Текстлар язарга яратам, һәм инде әнидән матур иттереп бәлеш кырыйлары явырга өйрәнергә яратам. Минем максатым балаларда белем алу теләге саклау һәм аларны дәртләндерү. Әйе, тагын мин укытучы. Чуашстан Республикасы халыкара дуслыгы, үзара ярдәмләшү турында. Шуңа күрә бездә беркайчан да татар телебезне, милләтебезне югалту куркынычы булмады. Мин бөек татар иленең кечкенә генә бер өлеше. Шул илебез тулып, балкып торсын өчен мин үз өстемә
телебезне, милләтебезне сакларга җаваплылык алам. Һәм киләчәк буында да инде шул милләтебез, татар телебез яктырып торсын өчен, шуны саклап калыр өчен бурычым дип уйлыйм. Мин сезгә Хәсән Туфанның «Киек казлар» шигырен сөйләп үтәсем килә. Яңгырларда, явымнарда, давылларда, җилләрдә киек казлар кыйгылдаша, мин белмәгән телләрдә. Сезнең юллар кай якка дип кыр казыннан сорадым. Кыр казлары ни әйтәсең, телен белмим шуларның. Кыр казлары кыйгылдаша, җырлашалар микәнни? Туган яклар кала бит дип елашалар микәнни? Сау бул инде, хуш бул инде, киттек якташ дияләрдер. Әллә кайтыр, әллә кайтмас безнең башлар дияләрдер. Хәерле көн, минем исемем Нәгыймуллина Нәдинә Илсур кызы. Миңа 25 яшь, мин Казан кызы. Минем әнием әдәби музейында эшләгәч, күп көннәрен музейда уздырдым. Әдәбият һәм тарих мохитында булып, аларны үземә сеңдереп үстем. Бала чактан ук мин фәннәргә тартылдым, кешеләр арасында эшлисе килде. Шулай Казан дәүләт медицина университетына кереп укырга булдым. Табиб буласым килде. Фәннәр белән җитди шөгыльләнү мине Мәскәүгә алып килде. Әмма һәрвакыт хыяллаган идем мин сәяхәтләр турында. Шулай 1 ел элек Австриянең баш каласына, Вена шәһәренә күчендем. Сәбәбе дөньядагы медицина казанышларын өйрәнү, эшемдә куллану һәм немец телен шомарту. Немец һәм инглиз телләре миңа күп мөмкинчелекләр ача. Әмма күченгәч, иң зур игътибарым минем татар телемә төште, туган телемә. Әйе, өйдә без татарча сөйләшәбез, әмма тагын да күбрәк аралашасым, сөйләшәсем, җырлыйсым килде. Шулай Австриядагы татарлар берлегенә кердем һәм анда актив катнашам. Без ай саен очрашулар оештырабыз, бергә сөйләшәбез рәхәтләнеп татар телендә. Ә инде май аенда 150 кеше җыеп, гөр итеп сабан яздырдык. Шулай, планнарыбыз күп, әмма максатыбыз бер. Чит илләрдә яши торган татарлар аралашу өчен яңа мөмкинчелекләр барлыкка китерү һәм инде халыкны берләштерү. Җир яшәрмәс, гөл ачылмас, төшми яңгыр тамчысы. Кайдан алсын шигъре шагыйрь, булмаса илһамчысы. Бер гүзәлдән кайсы шагыйрь әйтегез рухланмаган? Байроның, Лермонтовыңмы, Пушкиныңмы, кайсысы? Файдасыз бер ит кисәгеннән гыйбарәт төр йөрәк, бара-бара кисмәсә, гыйшык, мәхәббәт кайчысы. Тешләренең гәүһәреннән кабызып алдым менә мин бу шигъре. Әйтегезле, энҗедән ким кай теше? Әмма ләззәтле дә соң, яшерен газап, яшерен яну. Бар микән белмим, моның миннән бүтән аңлаучысы.
телләре һәм традициялар үрелеп бара. Мин татар кызы Үзбекистанда яшим. Мин Ленара Закирова. Миңа 25 яш. Мин Үзбекистанның Черчик шәһәрендә туылып үстем. Болашактан ук җырларга яраттым һәм үз хыялымны тормышка ашырдым. Быел мин Үзбекистан дәүләт консерватория магистратурасын бетердем һәм үз иҗадымны башладым. Мин республика һәм халыкара опера конкурсларының лауреаты. Опера җырчысы булып, мин Ташкентта Алишер Наваи исемендәге опера һәм балет театрында эшлим. Сәнәтне яратам һәм һәр вакыт дөньяның матурлыгын табам. Туганнарым иҗатта миңа бик булыша һәм хәзердә туганнарым һәм Үзбекистан татарлары мин өчен җан аталар. Туганнарым җыелганда мин татар халык җырларын башкарырга яратам. Ай балам, бай балам, агыйделнән камышып. Ай балам, бай балам, агыйделнән камышып. Таң алдынан шүт килә, сандугачлар тавышып. Таң алдынан шүт килә, сандугачлар тавышып. Ай балам, бай балам, агыйделдә таң ата. Ай балам, бай балам, агыйделдә таң ата. Таң аратып үзелә үзәк, җырлата да елата. Таң аратып үзелә үзәк, җырлата да елата. Ай балам, бай балам, кунап сайрый талларыма. Ай балам, бай балам, кунап сайрый талларыма. Синең хакта серләремне сөйлим сандугачларга. Синең хакта серләремне сөйлим сандугачларга. Әкиятте ямле җирләр бик күп. Минем күңелемдә безнең табигатьтә кебек матур. Кешеләргә ярдәм итү, мин юридик факультетта бардым. Параллель рәвештә мин адвокатта һәм нотариуста стажировканы алып эшлимен. Үзем мин кулинар рәссам. Буш вакытымда мин тәмләр пешерәм. Зур мәхәббәт белән заказларны алам. Шулай ук минем спортка яратканым бар. Мин тау чаңгысы буенча спорт мастерына кандидат. Шунча Кыргызстанга рәхим итегез. Тау чаңгысы буенча безнең сине белән өйрәтенәбез.
yaş İstanbul'da okuyup, hem bu yıl İstanbul Medeniyet Üniversitesi Halkara Münisipatlar Fakültesinden magistratura tamamladım. Hem yarattan şüpheli diller öğrendim. Şular edip, dürüp okutum. Anın yardımını bile benim kişilerle Türkiye'nin matur medeniyeti bile tanıştıralım. Hazırki vakıfta İstanbul'da yaşasan da Tatarstan'ın her vakit kongreleri. İstanbul'un aktif Tatar yaşları bile tradisyon milli bayramlar, istedikli günler, hatırlıklar hem şıklı kişiler ızdırarız. Her atlan Tatar dilinde kitap bulunacağız. İstanbul'un zeyya müzeyiyle anın tarihi mirası, maturluğu hep güzel şirekli atmosferası saklanıyor. Uzaklardan, çok uzaklardan sulcuların hiç durmayan çıtırlıkları. İstanbul İzmir'i, yazların kapalı. Hayırlı kеш, мен ismim Aygül Ahmetшина. Мен видео визиткамны бүтін мағыбын löbetler bir yerinçe işlegenim bunun için kabul ediniz. Benim yaratkan şögülüm iller öğreniyor. Bunun için sizge bugün sitelerde şiir söyleyeyim. Mecid Gıfuri Yıldız. Irak'ta, büyük Irak'ta, kuk şitinde kurine bir yıldız. Yukarı, kukke көтерілмей, ufukta kalganlığınız. İte cimcim yukarı minile talpına, aşığa, güle dıcılmaya, bargan sayın bir mumlu sıraşına. Is it not my happiness that flew away long ago, which I can't reach anymore? Oh, the lost share of people and tribes, which people eagerly seek in the darkness of time. Oh, comme je veux l'envie, brillante au-dessus de l'obscurité, être proche à côté d'une étoile solitaire, et brûler sans söndürür comme elle. İnsan hayatın sonsuza dek yıldız gibi parlaması için hayatın sonsuzuna dek mutlu olurdum. Ve artık hayatıma şükrederdim. Artık dolu dolu yaşardım. Я бы жизнь свою отныне, я бы счастлив был безмерно и судьбу благодаря счел бы жизнь свою отныне, существующей не зря. Рахмет.